Қонағыбыз шағир Татарстан Республикасының Язучылар бірлігі ағзасы Фәнил Ғилажев әлі жан есепте қатнашып білгірді мекен? Өзінен білірбіз. Фәнил, сәмсіз? Әссәләму алейкум, хош келдің. Алейкум ассалам. Мен сан алу деген... Біз әлі сұрапта үлгірмедік, şimdi жауап бересін білесің, рахимет. Сан алу деген өзім онлайн рәвіште өтермін дегенім, әлі онлайн рәвіште өтерге үлгірмедім, үйге келіп кеттілер енді. Шул тиз арағына болды ол. Ялкынны... Қызмет хақы тұрында сұрадылар ма? Yok, сұрамадылар. Қызмет хақы түгіл... Милкіңде нәрселер бар екен сұрадылар ма? Yok, ол қадар... Демек сеңа дұрыс, шын, жан есеп алушылар келген. Ол қадарынық сұрамадылар, алар шол милләтні сұрадылар, неше кіші ешегенін сұрадылар, һәм... Официал іште эшлисең ме? Рәсми эшелонның бармы деп шундыйрак сұраулар гына бирделәр. Шулай шыннан да шагыйрьгә карата андый сорау туырга мөмкин. Рәсми эш урының бармы синең? Әлбәттә, мин Казан утлары журналында эшлим, бүген көндә шигърият бүлеген җитәклисең. Афәрин. Илһамга, иҗатка вакыт каламы? Каламы дип. Кала инде күпмедер. Ул иҗат бит ул сорап килмәде. Качан үзенең вакыты, сәгате сугаш, шунда килә, шунда языла, шуңа күрә ул вакытны көтеп тормый. Менә узган атнада безгә Рифат Салах килгән иде тапшыруга. Көз көне берничек тә иҗат итеп булмый диде. Көз киресенчә тәэсир итә диде. Күп кенә шагыйрьләргә иҗатка тәргеш булганын беләбез бит, әйме, бу ел фасылны. Сезгә ничегрәк? Бу инде көзгә, кышка, язга, җәйгә карап тормый. Килсә килә инде ул, килмәсә юк, бер ара була шундый дигән инде бер торгынлык чоры булып ала, бер нәрсә дә язылмый. Менә мин әле яңа китабым басылып чыкты. Кирмен нигезе дип атала ул. Әллә шушының рухында инде яңа баштан яза башладым. Мен әйтәм, ник мин бу китап чыкканча язмадым икән бу шигырьләрне? Кергән булыр иде шунда, калынрак булып чыккан булыр иде. Шәтәсең. Димәк, киләсе китапка материаллар туплана тора. Бәлки шулайдыр инде ул теге. Бер китап чыкмаган килеш теге, әле барыбер рухланып, илһамланып булмый күрәсең теге. Яңа китап чыккач инде менә тагы язасы килә, тагы яңа китап чыгарасы. Иң мөһиме, әйтемдәге кебек тумаган тайның билен сындырырмаска инде. Кирмен нигезе, ни өчен кирмен нигезе? Бу бит инде безнең Казан үзәгендәге кирмен турында сүз барамы, яки аерым бер символмы бу? Бу символ инде, чыннан да. Бу китапның исеме минем әлеге китапка кергән төп поэмага нигезләнеп язылды. Мен Иске Казан кирмен нигезе деген поэма иҗат иткәнем 2015 елда. Әлеге поэма инде бер никадәр дәрәҗәдә милләт язмышына кагылышлы булса, икенче яктан лирик поэма, ул инде мәхәббәт поэмасы да. Поэманы тыңлап булмаса да инде хәзер кызыктырдың. Шуннан да без һәр бер шагыйрьгә үтенеч мөрәҗәгать белән чыгабыз. Чөнки шагыйрь үз шигырын укыганда улан башкача төрле укый, башкача төрле башкара. Ничек язганына карап микән инде ул, нинди фикер салганына карап микән, сәхнәдән укучы, артист, актерларга белән чагыштырганда бүтәнчә укыйсыз үз шигырьләрегезне. Шуңа күрә Фәнил, рәхимет. Ну, артистлар белән чагыштырганда кай вакыт укый да белмибез әле без аны. Төрлесе була. Исем турында тагын бер-ике сүз генә әйтеп китәм. Бу ни өчен кирмен нигезесең? Чөнки ну, инде русча монда әлбәттә руины крепости дип тәрҗемә итеп куйдылар бер яктан. Ләкин миннән теге бик шигъри яңгырамаса да, бәлки фундамент крепости дигән мәгънә күбрәктер дигән нәтиҗәгә. Руины бит инде калдыклар, хәрабәләр белән чагыштыру кебек. Әмма ул исемдә, бу исемдә күпмедер шигырь китабына туры килер иде, чөнки менә мин аның теге беренче бүлегенең безнең мәйдан дигән беренче бүлекнең башына да проза формасында язып аңлатма беріп киттім өзімше шигырьләргә, чөнки без бүген көндә барыбер башлыча үткәннәрне сагынып шигырь язабыз һәм киләчәктән нидер өмет итеп. Менә шуңа күрә дә инде ул исеме аның кирмен нигезе, ягъни дәүләт нигезе, гаилә нигезе, шундыйрак мәгънәләр үз иченә алынган. Әйдәгез, бер шигырыгызны тыңлап китик әле. Иң мөһиме, нигез ныклы булсын инде. Нигез ныклы булмаса, чөнки анда бер йортта тора алмый. Менә халык санын алу дигәчтән инде шул Татар таңы дигән шигырьне тәкъдим итәсем килә. Күкрәгемдә горур йөрәк тибә, мәдхиямне җырлап халкыма,
Нинди киртелерге юлыксак та юл тапканбыз яшәү хакына. Сөргеннәрне, сугышларны кичкән, шахта базларына төшкәнбез. Атлы яугир булып тарихларга, шигъри дастаннарга күчкәнбез. Һичбер кемнән кимхур түгелләбез. Һәм түгелдер бәлки артык та. Без ханлыклар, каханлыклар тоткан дәүләтләре булган халыктан. Без китаплы, мәгърифәтле, моңлы һәм иманлы милләт дәвамы, сабан туйлы, димәк, көрәшчеләр, алдынгыларыбыз бар әле. Атка менеп дөнья ярләгән, атлар җигеп иген иккәнбез, алтайлардан алып диңгезләргә, җир читенә барып җиткәнбез, сибелгәнбез иген бөртегедәй, дүңгәләктәй очып җилләрдә, яңа дәүләтләргә бүлгәләнеп, таралганбыз төрле илләргә, Казанлы да, Кырымлы да халкым, бар Себере, Кара урманы, сарайлары, Нугай далалары, киңиделе, тирән чулманы, тирмәләрдән, чатырлардан чыгып корганбызла бөек шәһәрләр, җиң сызганып иҗат иткәнбез һәм тудырганбыз гүзәл әсәрләр. Тарихыбыз атлы, данлы, шанлы, тамырларда ургый татар каны. Мин ышанам, безнең урамнарда бәйрәм булыр. Татар таңы. Афәрин, рәхмәт язсын. Җан исәпне алган кешеләргә укып күрсәттеңме шуны? Бу ниләрдә, бу көннәрдә шул җан исәп алу уңаеннан бит инде күп кенә язучыларыбыз, шагыйрьләребез төрле сәфәрләрдән кайтып та кермәй, бигрәк тә Башкортстан якларыннан. Миңа да насыйп булды, менә күптән түгел генә Туймазыга, Чакмагышка барып кайтырга һәм Магнитогорский каласын барып андагы милләттәшләребез белән очрашырга. Әлбәттә, бу һәм башка күп шигырьләрне, ялкынлы, рухны күтәрә торган шигырьләрне сөйләргә тырыштым. Менә өйгә килделәр дидең бит, әйме? Безнең үзебезнең шәхсән өйгә килгән кешеләрне күргән юк, алар белән аралашкан юк. Татарча сөйләштеләрме? Әйе. Демәк, ике телендә беләләр алар, әйме? Исәнмесез дип килеп керделәр димәк сезгә. Әйе, исәнмесез дип килеп керделәр баштан ук. Әмма шушы халык санын алучылар соңыннан сезгә QR-код бирәләр дип ишеттек. Алар әйттеләр инде госуслугыга киләчәк ул дип. Ну, мин инде булай госуслугыга кирип үзем карамадым әле, анда килгән ул әлбәттә, язылу үткән дип хәбәр белән. Үткәнен белмим әле, күрмәдем. Үтмәгән булса, үземә үтергә туры килә инде. Мин барыбер дә ышанып бетергә уйламыйм әле, үзем кирип тотып карыйсы килә инде. Тагын карыйсы килә, ахыргы нәтиҗәсе. Димәк, тагын бер кат үтәсез инде шушы җан исәпне. Ну, тагын бер катаны санамаслар инде әлбәттә. Ул теге үткән сайын санасалар, без бик күпкә артып китәр. Шулай анда бер генә тавыш бирү исәпкә алына. Фәнил кунакка килгән өчен рәхмәт әйт. Рәхмәт әйтәбез. Кызык булды бу, кунак рәхмәт әйт. Кунакка чакырган өчен дип әйтте ди. Үзең менә китабың турында шундый матур фикерләрен белгерттең. Чыннан да әле генә табадан төшкән, чыннан да кулны пешерерлек. Киләчәктә дә мондый басмаларың күп булсын. Инде 4 еллык беләгенә тәмамларга рөхсәт итегез. Рәхмәт. Канымның сулкылдап тибеше бердәмлек ахәңен яңгырата. Канымда тарихи кайтаваз. Мин татар, мин татар, мин татар. Татар булып яшик. Афәрин, амин бүрек, бөтенебезгә дә шулай дип яшәргә насыйп булсын. Киләчәктә менә шундый милләт җанлы шагыйрь булып калуыңны телибез, Фәнил. Һәм шушы теләкләрдә саубуллашабыз. Рәхмәт. Улан-Удэ шәһәрендә яшәүче Леонид Симухин космик корабльләр, самолет һәм вертолетлар ясый икән. Дөресрәге, аларның күчермәсен. Иң кызыгы, көнкүрештә кулланылмый башлаган әйберләрдән ясый аларны. Балаша хыялын тормышка ашырудан тәм таба. Кайсы гына малай кечкенә чакта корабльләр төзергә хыялланмый икән. Бу һәм башка яңалыклар хакында алдагы видеоязмада